Dostlar, туғандар, қауымбайсты туғандар, қайырлы. Енді кеш сізге Қазаннан мен қазір Қобан көлі яр бойында мында бию күресінің финалы бар. Харакетте бәрекет деген шундай зор проект бар. Оның қаларында атна сайын мында келгеннер, жырлағандар, бейгеннер һәм хәзер 5 еллык нәтиҗә ясап финал үткәрәләр. Харакетте бәрекет проектына бүген кадерле дусларыбыз 5 яшь 2021 елда башланып киткән проект. Җиңүчегә 300 мең сум эләгәчәк. Бик озак бара торган чарага охшаган, ләкин шуңа да карамастан, мин озак чаралар яратмасам да, дуслар, сезнең хакта финалны ахырына кадәр карарга тырышырмын. Конкурсның шартлары бойынша бар жюри әгъзалары тәкъдим ителәр. Хәзер мин сезгә шушы өлешен күрсәтәчәк. Бию көрәшенең жюри рәисе Айдар Файзрахманов. Татарстанның халык Россияның атказанган артисты. Фәзилә Җәүһәрова, филология фәннәре кандидаты, Татар ядкәрләре проектының җитәкчесе, бию ярышы бәйгесенең фәнни консультанты. Рәхим итегез, Фәзилә Җәүһәрова. Шулпан Закирова, Татарстанның халык артисты, Казан бию ансамблінің сәнгать җитәкчесе. Алкышлар, дуслар. Алсу Махзумҗанова, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артисты, Хәрәкәттә бәрәкәт проектының кураторы һәм алып баручысы. Рафаэль Мустиков, Яз халык бию ансамбле җитәкчесе. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблінің экс-солисты, Хәрәкәттә бәрәкәт проекты биючесе. Афәрин. Бисмилла әйтеп, әйдә башлап җибәрик без җайтабый. Әйтәләр бит, шубага чыкты бию уртага дип. Шулаймы, Замира? Финалга барлыгы үтте 20 кеше. Һәр берсен сәхнәгә чыгарып, шубага, ягъни жреби ярдәмендә аларның чыгыш ясыйсы чират санын билгелиләр. Хәзер әйдә шулай кыскача гына бөтенесен күрсәтеп бетереп булмый, бер өлешен генә карап китик. Тулин, Түбән Кама егете, 22 яшендә. Кызлар, игътибар белән бу карагыз, өйләнмәгән. Халык биюләренә булган мәхәббәте, анда әти-әнисе, гаиләсе тәрбияләгән. Камилнең тормыш девизы. Идеаль шартлар көтмә, аларны үзең күтәр. Камил Хуснуллин. Birinci şubaga kim dindi номер астында биешек? Bilip aldın mı yok mu? Birinci номер! Albine İlham kızı Galimicanova. Ufa'dan gelen kızımızda 26 yaş. Albine Elifiyev'de bugün Oğaşağından bir mutfakından da resim yazarına şigergen bakalım şuralarda bir yarata durmuş dibize. Sineke simler gitmez. Ильнар Ленар улы Закиров. Волта шиберді. 22 яшь
Feride Rifkat kızı Hüsnüddinova 60 yaş. Büyük olarak 3 yaşından beri başlayan üzüm hakkında ben indi layıklı yolda bulsam da pensiye gelme aldanıp yatmayayım. Kırmış iktidası ulu kilidi bilen gül kilip bilişip yaşaylar. Başına yüzde başlığı gayretliğe beyli. Kemer üstü kaplan sıra. Kırmış divize 4 ayı urmandağına yaşaydı. Rahmet Ay Feride Hanım. Mehmet'in Kazan Yigiti 37 yaşında ilenmeden. Balaşat'ta aile veremlerinde bir kılık sunumu yangan Radik'in her türlü kupkırlı hüneriyesi 70 türlü hünerden az yigit kişi geliyor. Kırmızı divize Baltik Olga hem Olga Koray. Rahmet dostum Radik Mehmetov. Бию көрәшенең спортлары буенча катнашырга тиеш профессиональ булмаган биючеләр һәм барысын да монда олысы да бар, кечесе дә бар, студентлар да бар, хәтта 60 яшьлек җәй таба әйтмешли, иң яшь катнашучы аңа 60 яшь, ләкин аларның шул кадәр пластикасын күргәч аптырап куясың, болар чыннан да профессионал түгел микән дип. Ләкин без бернинди шик белдерә алмыйбыз, чөнки жюри әгъзалары бар, комиссия тикшергән, хәзер аларга халыкның һәм жюри әгъзаларының бәя бирәсе генә калды. Монда тамашачылар шул кадәр күп, менә минем артымда үрдәкләр күпләп җыелса шушы конкурсны карарга. Менә минем каршыда бик күп тамашачы. Әйдәгез хәзер бергәләп карыйк. Әнә тегеннән карагыз. Иске яктан башлана. Әнә анда Менә бу бер рәт тамашачылар. Астары кеше бик күп. Бу якта күп. Һәм карагыз. Әнә теге өскә рәттә. Күрәсезме минем бармакны? Менә анда да тамашачы шулай ук бик күп. Бу Камал театрының. Инде хәзер иске бинасы, чөнки яңа бинасы уна теге башта. Монда бик күренми инде ул. Ләкин әнә тегендә. Ярак түгел. Тегендә яңасы. Монда менә искесе. Җәмәгать, хәзер мин сезгә бер кешене күрсәтәм. Минем өчен бик минем остазымны саңда була инде. Ул менә хәзер мин бит инде маскировка белән килдем. Кеше танымасын дип, монда агент 007. Васыл абый, сәлмесез? Танымадыгызмы әле? Мин камерага төшереп тордым да, мин әйтәм, Васыл абый танырмын, танымасын икән дип. Мин сине күрмәдем. Юк, мин музыканы да басып тордым. Яңа хәлләр. Әйбәт, Аллага шөкер. Менә мин сезне видеога төшереп алам әле. Әйтәм, минем остазым дигән. Арттан күрсәттем бу кешене. Әйдәгез, мин сезгә алдан күрсәтәм инде. Бу Васыл Захит Гарифуллин минем остазым. Һәм гомумән бүгенге татар журналистикасындагы бөтен журналистларга канат куйган кеше Васыл абый. Хәерле кич. Рәхмәт, хәерле кичләр. Васыл абый, бу бит инде журналистика бәйрәме түгел, бу бию бәйрәме. Мин башта аптырап киттем, әйтәм, журналистика нишлим икән? Язарга килдегезме әле? Бию безнең өчен бик якын. Чөнки мин студент елларында бик озак еллар ансамбльдә бейдем, университетның Касканаты бию ансамблендә һәм бу менә биюгә йөрү безнең өчен бик зур бер стимул булды укуга да. Без шушы ансамбль белән студент чакта Советлар Союзының бөтен чакларын йөреп чыктык. Без элекке союздаш республикаларда да булдык, Алматада, Ташкентта, Киевта, Вильнюста, Ригада, Таллинда, башка менә бик күп инде төмәннәрдә, Уфаларда, Өтәләрдә име һәм башка студент театрын дип аралашу белән йөрдек һәм бик яхшы матур коллектив идек һәм безнең теге төрле факультетларда җыелган җегетләр кызларны менә милли тәрбия бирде безгә. Милли сәнгатькә, үзебезнең сәнгатькә мәхәббәт уятты. Без хәзердә үзебезнең ансамбль кешеләре белән менә шушы коллектив бер очрашып торабыз. Бу ансамбль юк инде хәзер. Менә бу җегетләр барсы ансамбльдә бигән һәм монда бик күп безнең катнашалар. Бүгенге бәйрәмдә менә бу конкурста безнең белән бергә бигән университет профессоры Дания Сәлимова хәзер чыгыш ясаячак, конкурста катнаша. Аңа инде 68 яшь. Ләкин ул менә дигән итеп бии бу көндә дә. Лилия Иванова ул инде танылган композитор Марсель Ивановның хатыны, ә Марсель бездә баянчы булып уйнады. Ансамбльдән Лилия биде, шунда алар бергә кавыштылар. Һәм тагын бер ничә кеше безнең монда катнаша. Без инде
Can atırgan ikkezdik ikimizden ansamblede birge bilgen kanattaşlarımız var. Buna göre biz mine Liliya Ivanova kader çalışıyoruz. Buna göre mine bizden işe bir yakın bu bayram diye aytasım ki de. Onlar mine her bir birimizin gel yürüye almadı. Her bir leşuşu harekette bereketke daimi yürüp duralar bizim ansambl. Asabı siz iktibar ettiniz mi? Sonlarda bütün Tatarstan'da biyuge ikinci suluş açıldı. Şalada bitaşlıklar gürlüyor mi? Hayır. Bunda harekette bereket. Koyan kilo ne işin hazırki vakitte şolay popülerlaştı diye biliyorsunuz Tatar biyuleri, Rumen biyuge koraş. Bilesiniz mi? Mine bir şiirde ezrek kısılıkla başlansa o ikinci yerde verip çığa. Min şulay diye böyle. Nersendir mesela til meselesinde indiğer ağırlık gelip dua iken, şileşirge bizge koyu vakit mümkünlük tuğmu iken biz hani biyu aşağıda itip bir alabilir. Bizim milli biyularımız aşağıda. O birleştire tırgan ayıbı. Mine şunu bizim ansambl misalındağına itasım ki Mine min üzümün üniversitede okuyan Türkümdeşlerim bilen olay işraşkan yok. Biz bir ansambli bilen yıl sayın işraştırabız. Onlar türlü fakültetlerde, onlar arasında juristler de var. Onlar indi türlü hüneriyeleri. Onda geologlarda mine neftenikimizin tahir var. Bu devlet premisi laureatı Rajdiya'nın neft tabu ülkesinde. Ve şimdi bizim indi profesörlerimiz var, akademiklerimiz var. Şurada türlü. Lakin bizim mine bir ansambli milli sanatke muhabbet bizi gel birleştirip durar. Şu kadar güçlü bir şunday kolektif bulup yaşayabiliriz bu mümkünde. Bizim grubumuz var, hem onda 100'den artık kişi gel oralaşıp indi dolay bayramlar, konsertlarga kilebiz biz. Bunda Kozan'a çalışarız. Türlü yerlerde yaşasalar da. Hem alar üzeri yaşatırgan tüvetlerde zamanında yaşakta türlü divan ansambllerde uyuşturabayım. Hem milli harekatın liderleri bulup. Alar şekillerde de var yaşaylar. Onlar şu milli ruhunu üzeri tüvetlerinde saklap duruşu kişiler buluştururlar. Şu ansamblden çıkan kişiler. Şuna göre biyu o şu milletli saklavının bir forması değil sanırım. Biyu yarışına girdim, lakin biyuşlar yanına gelgen yok. Onun karağı şep kişiler ışırap durar. O kadar nerse buldu. Dostlar, siz birem, sizin yaratkan blogger menimçe bu Tatar'da birinci YouTube blogger. Hem menimçe en şep bloggerlarının birisi Bagila Shakirova. Selam dostlar. Bagila işikaller. Oy benim настроением keyifşep mine. Milli stilde birer boş giyim olmakçıyım mine наконец-то aldım 800 sum. Мен әлі айттым, әйдем, 50 сумға тіш, юк тіш мемдей. Қанар айталар тура базарында вообще 200 сумында шапқылар демейтем. Нешегенде милли стилде 200 сумға шапқы саталар ма? Мен бит Пішен базарында ердім бұл. Нешексің Пішен базарына тәсірлер? Білесің ма, мен yol итерге деп келдім. Блогер кіші yol ите алмай, бір әнінде қызық кіші көрем де телефонымны алым да түшіре башлайым. Қарайым, Сәнифа Рангулова келіп шықты. Шундай матыр. Mine tanda sevgili. Aydan kızlar perçatka tügel interview aldım. Eli tağın bir günün milletçinin açılışında iş bilen keldim. Qarayım. Talgat Tajiddin kelip çıktı. Qarşıma kelip çıgalar. Telefonumnu aldım da sıra verirge eli uylamıyorum. Bu bütünde uzup gite. Nerse sıra verem ne? Dolu sekund içinde. Men internetten sizin şunday stiligiz matır, sizin elemetten müziğinizin stiliz, dizayner kişiniz var mı deganimde. Yok, benim stiliz. Benim Muhammed peygamberim güne var deydi uzup gitti. Elim internet etmem. Pішen bozarının üstünde nişi bilek mine? Nerseler uşadı, nerseler uşamadı? Men bir dirsini aytkanda Pişen bozarı boşlanуга reportajlar hazırlavchi jurnalist blogger menim YouTube kanalda her yılning Pişen bozarı var. Eng oshog'ani bir necha yil elek bo'ldi. Ul vaqtda belki budjet da ikkinchi turli bo'lgandir. Oqshani ko'proq berganlardir. Kamal teatri artistlari, xotin-qizlar, irodlar her shot sayin milliy kiyimlardan bi bobay bo'lib o'tiralar. Aminkili men o'yladim, ular artistlar tugul, ular shin kishilar deb. Ulardan intervyu oldim. Ular shuncha ssenariyda artistlar kishilar bo'lib chiqqanlar. Ondan so'ng bunda hozir ko'proq sotuv olu. Garmonchilar yo'q. Bir Enver abi var indi. Miskin bir Enver. Men shuni aytasim kela. Tatar garmonchilari siz qayda? Pişen bozoruna keligiz.
garmunlarınız bile. Ene bütünese kul çabba. Benim sözlerime varsa da biket suga. Kuvvetli. Ey mine beyremde şoğlar. Qaragız mine bu xalqның başlarına yavlıq da beylemegenler. Tübettey de giymegenler. Nu kalfa kalırga tilemeseniz mine alığız Tura bazarından 2 isim. Benim 2 isim değil. Benim 8 isim. Ene akşağızını şellemegiz. Eğer de siz min tatardım deyip eytesiz iken birazgina özünüzün elementlar bilen, özünüzün neydi de bulsa stil bilen, özünüzün tatarlığınızı ispatlağız. Çünkü başta min tatar deyip sunma özgermi, özünüzü көрсәтергә керек. Dağılan indirek fikirler mi şu büyük güreşi turunda? Gerek mi bu, gerek değil mi? Hem güzelliği nesele? Әйтемәл дөресен, әйме. Менә Камал театры янында шундый биюне оешуның минем дә өлешем бар. Чөнки Güzel Sagitova безнең нинде пресс-конференция булды, матбугат конференция һәм шунда мин сорау бирдем. Мин бит һәрвакыт уңайсыз сораулар бирергә яратам. Шунда әйттем, ни өчен безнең Казанда татар пятачоклары юк? Элек эшлидер. Менә Чаллыда һәр атаның бер көнендә баяннар белән гармунчылар җыелып, рәхәтләнеп татар дискотекалары Зәлидәсе оеша һәм шунда татар яшьләре таныша, кавыша дидем. Һәм Казанда да шундый кичәләр булырга тиеш дидем дә, һәм шуннан оныттым. Гүзәл ханым шушы фикерне бик акыллы ханым, мин бик хөрмәт итәм. Үзенең менә миенең бер читенә салып куйган һәм Alhamdulillahi Rabbil Alamin hozir менә хәрәкәттә бәрәкәт проекты башланып китте. Рәхмәт әйтеп tilgә aldılar mısınız? Юк, миңа бер вакытта да рәхмәт әйтмиләр. Миңа, конечно, грамоталарында күп бирәләр. Рәхмәт хатларында күп бирәләр. Әмма нигәдер ул рәхмәт хатлары эстән расланмаган була. Менә открытка бирәбез бит инде яңа елда. Менә шулай мин әйтәм, син бигрәк популяр. Син 2024 елның ел татары булдың, тегеләй булдың. Әмә ләкин минем исемем дә юк, мондай печатләнгән рәхмәт хатым да юк. Мин гади Сәгилә Шакирова YouTube блогер. İçini tanıdım mı ne yakından görgen yok yani gel koya karama o tanıdı sosyaklarında dışarı tamında elimde da kelip jitken iken deyimde hele uzun Moskov'da yaşayındı olsunda Moskov'unu da bir gibi көрсетті Moskov'da şınaptan da Tatarlar şın Tatarşa eybirler bek көп min uzun da şoqqatıp qayttım rahatlandırıp mene anda tege Doma Sadullayev'ga bargan imeyim ondağı bütün jirde Tatarşa jırlıylar Tatarşa biyler. Min şok qattım. Mene mında yerde Qozanda izley başlasan ayma ol dvarslarda аны көрмейсің. Ol yuğu ol. Mene ayma qoyşaqnayma. Өзімнің mene barıp Tatarşa jırlap, biyip, nindeydir bir türlü kişilerge barası kele mene diskotekalarga. Ol yok olayma bütün jerde бар ol. Nu Qozanda yok ol. İşte bala Perim yaklarında da бар ol mene. Mene Moskovnikine вообще şok qattım indi ayma. Büyük güreşine nişik kelip elектiniz siz? Ну мен дұрысын айтканда мен енді күні бойы іште болдым, конечно, тракторист кіші мен айымы, каменщик мен кирпич салам айымы. Нişik kişi mene şuşunday motor pidjaklar kiyip берем, малиновый түсте, қура жилек үстінде. Ну мен әлі өзім ұялып та қойдым. Ну шылай да енді шыққан шәзірек шағасы келе бітінде. Онда ұрамды тігі іште бітінде олама ересің анда. Амында енді шыққан кіші арасында, ну, нендедер не бар енді айымыны. Ну, іште болдым айымыны. Şunda beyrem yasıysız. Ну, büyük güreşi kanışı men bugün mında garmonçular oynardı kelgenim. Mine qarap turdum ayımı. Mında indi har azrak mene şulay birini gördüm әлі mene birinchi çıgışta oğayımı. Profesyonal bilen samay deytiliz kelip kirdi. Mında profesyonallar sırası görünüp tur. Alar ömür boyu biygenler, alar tuğaçtan ok biygenler indi. Ну, biyu da min nerse kayını aytalam. Biyu şunday ayvırayımı. Biyu mene gövdeni bütünley көрсәтем mene. Mene biyu
бию, понимаешь? Бию, yok, мен биючі түгел, но нәрсеге айтасым, мына ол бию бик олай бір, мен қошақны биюні қорап тұрамайым міне. Нелерде, міне, анда артистлар шығаймы, 30-лап артист шығаймы. Шулар арасында бар бір биючі, үшісі настоящий биючі, бір кішкіне. Бұлай, любой кісі секіріп жүре ала, любой кісі секіріп жүре, любой, но бұл, опять же, шушы бию таланттыр деймін, ол, міне кісіге тумыштан беріле тұрғанды. Жырда шулай оқ, биюді, любой айбір, міне, понимаешь, кісінің күңілінен, жүрегінен шығарға тейістір деймін, міне бұл айбірлеріні. Понимаешь, міне ол, мұның тұрында мен бек көп сөйлей алам. Батырын белгілейшекпіз, кім болыр екен ол? Eklerimize kuşlar bilen. Қолларыңызны, тамақларыңызны, тауышларыңызны әзірлеп қойыңыз. Чөнки барысын да сіз хәл итәсіз. Кім ала 300 мың, кім ала 70 мың. Buna bunu kışkırıp durgan için Appa canım sana da 1 ming төлейбіз. Демәк, әйдәгіз, қызларға бірінші yol берейік. Bismillahirrahmanirrahim. Birinchi bo'lib tovush beramiz Liliya uchun. 1, 2, 3. Sibir'den olarak gelgen kızımız cemaat. Sibir'den gelgen. Sibir kızı. Bo'ldi. Ya İlnar dostum. İlnar'a alkışlar. Senin de Enekas, bunu 300 bin tankani sana salıp koyup barran gibi hissettin uzun mu? Hakkıyız! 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 Мен башта итеп айтып, син Ленар идең ул, Ленар улы Закиров. Ленар улы Закиров, әйе. Беләсеңме? Ленар Закиров. Почти әйерләде. Син әтиң получается Ленар Закиров. Ленар Закиров. Ленар Закиров булып чыкты. Мен башта әйтәм, тәкъдим иткәннәрдә мен әйтәм, була алмыйдыр инде мен әйтәм. Мен сине беренчедән Ленар җиңүең белән котлыйм. Әйт әле үзең ышандыңмы юкмы? Бик зур рәхмәт. Үземнең дусларыма әйткәнчә дәген, хәзер дәген әйтеп китәс килә, бер дәген ышанмадым. Кичә соңгына эштән кайттым. Просто теге менә атмосфера өчен әйтәм, барып, бернинди зос юк, бер нәрсә юк, барып кайфавать итеп, атмосфера өчен кайфавать итеп кайтырга кирәк дип нитеп уйладым. Инде уже турдан тур бара торга булгач, как будто әйтәм, возможно, шикелле тыела башлады инде аннан соңрактагы. Бу синең бит инде монда профессионал булмаган биючеләр иде, әйме? Әйе. Мен сиңа караганда гел профессионал шикелле. Шик туа. Шикелле генә ул. Килгән менә шушындый сыгылмалылык, бию шушы хыйрыслык дип әйтиммесен. Шикелле генә ул, минем гаиләмдә бер кешедәген биюче түгел. Белмим, бәлки минем әтидәген, әнидәген яшь вакытыннан бирле спорт белән заниматься итеп килгәннәр, бәлки шулардан берәр нәрсә бирелгәндер миңа шул теге. Үзем физкультура укытучым. Быел бетердем бакалаврны, магистратурага яңадан укырга кердем. Спорт ягын үзем итәм. Шулай ук 2нче класстан мин биергә йөри башладым. Бик зур. Балташтан дидек бит. Әйе, Балташның үзеннән. Әйе. Шуңа нинди төрдәге биюләр, татар биюләр иде. Народный безнең, мин әзрәк музыкалкага йөреп алдым, безнең музыкальный, без анда шул классикадагы, народныйдагы, анда өйрәндек инде. Ансы бик зур рәхмәт әйтәсем килә үземнең беренче хореографыма, Васенкин Геннадьевичка, шулай ук мине шушы биюдән тарттырган.
бик зур рәхмәт әйтәсем килә әниемә. Заставлять дип йөрткән өчен мине биюгә. Болай йөрисе килмейді. Былай йөрисе килмәйде. Әнең монда түгелмесің? Әнең монда түгел? Әни монда түгел, әниләр Балташта минем барсы дагын. Ну, алар білейді місің сен монда шығыш жасарға жиынғаныңны? Әйткән идем мин аларга, әйтәм, шундый проект, хәрәкәт бәрәкәт, мин теге елдан бирле хәрәкәт бәрәкәткә йөрим инде. Быел шушы батыл булгач үземне сынап карыйсым килде. Шулай финалга үттем. Әнигә әйткән идем мин, әйтәм, финалга үттем, үземне көрәшеп карыйм дип. Әнишәп килмәделәр. Белмим, Әле сен бик кат әйтмәдең аларга килмәделәр. Yo, әйткән идем. Әниләрнең үзләренең эшләре дә күп инде. Әни үзе укытучы кеше минем. Завуч, әйе. Кара, сен монда физкультурада дисең укыйсың. Вузда укыйсың, дейме? Әйе, вуз. Анда бию белән шөгыльләнәсеңме шулай? Әйе. Анда шөгыльләнәсең. Әйе, безнең анда Димәк инде син кичә генә каядыр урамнан кергән бер егет түгел. Димәк инде Юк, әйе, алай гына теге урамнан кергән егет түгел. Инде мин үзем ансамбльдә, но профессиональ түгел, үзебезнең просто любительский заниматься итә торган ансамбль. аңлашылды. Там соңгы сорау булыр Илнар. Менә шушы 300 меңне нәрсәгә тотарга җыенасың? Алла бирсә, квартирага җыябыз. Әти әниләр белән, бәлки шул әйбергә кереп китәр инде безгә. Ярый, рәхмәт сиңа уңышлар. Алла бирсә, бу мондай бию сиңа акчаны күбрәк китерсен киләчәктә. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Зур командаға 5 ел дәвамында біздің кураторларыбыз Алсу, Алия, Сейдә, хәтта Гүлсинә дә менә 1-нче елдан башлап йөргән кызларыбыз, уңганнарыбыз барысы да монда. Һәм чын мәгънәсендә егетләребез дә бар әлбәттә. Һәрберсен санап тормыйм. Барыгызга да зур рәхмәт. Һәм инде әлбәттә бию берләштерә. Хәрәкәттә бәрәкәт дип юкка гына әйтмиләр. Чынында безнең халык һәрвакыт хәрәкәттә. Шуңа күрә без бәрәкәттә яшибез. Бәрәкәттә яшәмәсәк, булай җыела алмассыз. Рәхмәт сезгә барыгызга да. Бу Казан башкарма комитетының социаль мәсьәләләр буенча урын басары Гүзәл Сәгыйтова. Сәлам. Гаҗәп. Достар, туганнар һәм почти туганнар, Хәрәкәттә бәрәкәт проектының финал өлеше, бию көрәшенең нәтиҗәсен үзегез күрдегез, ишеттегез, җиңүчедән интервью алдым. Минемчә, финалның шушы ярышның ахырына кадәр булган һәм җиңүчедән Илнардан интервью алган кеше мин генә булганмындыр. Менә шундый эксклюзив контент. Сезгә игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Әйтче белән бергә булыгыз, бердәм булык, яме.